Кызыл Байрак авылы Идел ярында урнашкан. Яшәүчеләрнең беренче үтенече дә елга белән бәйле. Су транспорты кирәк диләр. Алар бүген үз тәкъдимнәрен Александр Терентьевка җиткерде. Пристань бар, метеорлар җирләре, иртә белән кич белән. Икенче ел пристаньда куймыйлар. Вакытында пароход килсә, шул вакытта төшәрең. Сания апа Казан юлыннан бирәк Шиланга авылы белән ике арадагы чакрымнар өчен борчыла. Авылдагы элеккеге агач күпер җимерелгән. Бик читен алар ничәшәр сәгать кайталар. Төшәләр башта чыкырты менә, аннарысын күтәреләләр. Күпер озакка сузылган мәсьәлә, җәяүлеләр өчен каралганын аерым программага да кертеп булмый. Дороги, вода – проблемы сегодняшнего дня, их пока не так быстро удается решать. Үтенечләр аерым бер җирлеккә генә кагылмый. Мен эшләүче пенсионер. Минем күңелем шул башы, конечно, шул безгә түләмиләр индексацияны 16 елда бетерделәр. Без битендә ул эшлибез пенсия әз булганга дип. Вопросов, безусловно, огромное количество. Сораулар күп, юллар, су булмау, аның сыйфаты буенча эшләүчеләр өчен пенсияны индексацияләү, әлбәттә, аларны хәл итәргә кирәк. Шушы үтенеч гызырлардан чыгып партияның халык программасы төзеләчәк. Күрше Шилангыда исә күп балаларга ташламалар, авылга яшь белгечләрне җәлеп итү, ташландык йортлар мәсьәләсе борчый. Напротив моего двора. Минем йорт каршында ташландык участок бар. Анда кипкән үлән үссә, ут кабырга мөмкин. Балалар кирип йөрсә, өсләренә бер нәрсә җимерелеп төшсә. Мобиль кабул итү пункты бүген Мамадышта да эшләде. Венера Акбашева монда барлык бюджет тармагында эшләүчеләр исеменнән килгән. Хезмәт хакы түбән булуга борчыла. Мәктәп, балалар бакчаларыннан китүчеләр күп, эшчеләр җитми, хезмәт хакы югары булган урыннарга күчәләр. Мобиль пункт Мамадышка икенче тапкыр килә. Сулыклар, урман хуҗалыгы биналарга ремонт сораулары күтәрелә. Кайсы бер гызырларны хәл итү өчен законнарны үзгәртү кирәк. Безнең бүген 50-гә якын пилорам бар. Менә шундый итеп куелган законнар бүген. Алар кирип конкурста җиңә алмыйлар. Аны менә теге зурра, күбәрәк акчалар җиңеп бетә. Булмаган законнар аркасында күпме халык бүгендә авырлыклар кичерә. Баулыда исә бүген Айрат Фәррахов районның үзәк хастаханәсе эшчәнлеге белән танышып, коллектив белән очрашты. Баш табиб бүгенгә булган төп проблемаларны атай, белгечләрне укыту, хезмәт ветераны исеме алуга кагылышлы сорауларда бирделәр. Я вижу очень серьезные изменения. Хастаханәдә зур үзгәрешләр булган, коллектив та яхшы, бергәләп тырышканнары күренә. Мобиль пункт бүген Ярчаллыга да килде. Халык белән Татьяна Ларионова очрашты. Сораулар күп. Республика программаларын тормышка ашырудан алып, әйләнә-тирәне тәртипкә китерү, сәламәтлек саклау буенча. Хочется, чтобы все было в шаговой доступности. Борда үз шәһәреңдә булса яхшы билгеле, башка җиргә барып йөрмәскә. Республикада сәламәтлек саклау тармагын үстерү программасы шактый җитди уйланылган. Бүгенге тәкъдимнәр сәламәтлек саклау министрлыгына җибәреләчәк. Бу сораулар барысы да эшкә алына. Мобиль пунктлар районнарга 28 июльдән чыга башлады. Инде 2000-нән артык гызыр җыелган. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.